Тапшыруны алга таба дәвам итеп, килгән чираттагы котлау сәламен укып китәм. 1967 елның 11 июнендә гаиләгә икеләтә шатлык һәм бәхет истәп, 2 татлы бала Ибятов Фәрид Минәлхатович һәм Рябова Фәридә Минәлхатовна якты дөньяга аваз салганнар, дип язалар апагыз Сания һәм сеңлегез Гөлфия котлау хатында. Аларның бар теләкләренә дә туганнарыгыз ихлас килеш кушылалар. Безнең яраткан, туган, газиз кешеләребез, икесе дә батыр һәм матур үсеп, мәктәпне тәмамлап, техникумда белем алдылар. Фәрид армия сафларына барып, илебез алдында булган хәрби хезмәтен намуслы килеш үтәп кайтты. Аның тырыш булуы аркасында матур тәрбиясе өчен әти-әниебезгә армиядан рәхмәт хатлары килде. Фәридә исә укуын төгәлләп, ерак Себергә эшләргә дип чыгып китте. Әмма кындык каны тамган туфрак әти-әни нигезенә сагыну барыбер өстенлек алып, янәдән туган якка кайтты. Икесе дә алар мәхәббәтләрен табып, матур гаиләләрен кырдылар. Фәриднең кызы, Фәридәнең улы һәм оныклары бар. Икесе дә алар тормышта үз урыннарын табып, тирә-юньдә абруй казанып, матур гомер кичерәләр. Якыннарыбыз безнең. Рөхсәт итегез сезне икегезгә бер булган матур туган көнегез, юбилеегыз белән котларга. Ихластан исәнлек, саулык, җан тынычлыгы һәм гаилә иминлеге телибез. Киләчәктә дә сәламәтлек, бәхет, яңадан яңа куанышлар, мул тормыш телибез. Кайгы-сагышны күрмичә, изге дөньяның бар рәхәтлекләрен күреп, бергә-бергә күңелле итеп, туганлашып яшәргә Ходай насыйп итсен. Сезнең белән аралашу үзе бер бәхет. Бар изгелекләрегез, яхшылыкларыгыз үзегезгә меңләтә әйләнеп кайтсын. Икегезгә бер туган көн, бер бәйрәм каршылыйсыз. Икегезгә бу дөньяны бер кайчан тарсынмысыз. Шаулап тора тормышыгыз, гаиләләрегез күркәм. Кирәкми адәмнәргә ул бәхет дигәне бүтән. Бер туган апа-абылар сезгә карап шатлана, дус-туганнар үз итәләр, хәтта чит-ят соклана. Гомерләрегез сезнеке кояштай озын булсын, сезгә ошап игезәкләр, оныкларыгыз тусын. Котлы булсын, матур булсын сезнең туган көнегез. Бәйрәмеңдә бездән шушы җырны кабул итегез. Хөрмәтле юбилярлар, якыннарыгыз юллаган бу матур теләкләргә истисе дә ни дә калмады. Бәхетле булып, алда да матур гомер кичерегез. Ә чираттагы җыр бары сезнең өчен яңгырый. Күңелемдәге теләкләрне гөлләргә үреп бирәм. Гөлгә күмеп бүген сине кадерлем минем дигән. Туган көнең белән котлым җырлар язам бүләккә. Син гүзәлем, гүзәлкәем, матур бүген бигрәк тә. Бәхетле бул, кайгы күрмә, сагышларга уралма. Туган көнең якты булсын, караңгыда югалма. Бәхетле бул, кайгы күрмә, сагышларга уралма. Туган көнең якты булсын, караңгыда югалма. Карама ак суларга яшьлегеңне кызганып, утырма туган көнеңдә яшьләреңә шыланып. Истен җилләр назлап сине, баш истеннәр каеннар, сайрар кушлар каен саен, синдә йыла сайраклар. Бәхетле бул, кайгы күрмә, сагышларга уралма. Туган көнең якты булсын, караңгыда югалма. Бәхетле бул, кайгы күрмә, сагышларга уралма.
Tuğan günün yaktı bolsun, Qarangıda yığılma. Gözler kebek sarılanma, kışlar kebek ağarma, Ceyler kebek yağımla bol, ümit bağlamazlarga. Gelir bəxit bik küttürüp, şatlığını da köp bulur. Gazit enken bulak gitken, iň zor bulak şu bulur. Bəxitli bolup paylı körme, Sadışlarga uğrarma. Tuğan günün yaktı bolsun, Qarangıda yığılma. Bəxitli bolup paylı körme, Sadışlarga uğrarma. Tuğan günün yaktı bolsun, Qarangıda yığılma. Tuğan günün